Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala'ga har bir hamd senelerimiz, yüreklerimizden çıkan noktalarımız, anın Resulü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat şerifelerimiz erişip dursa idi. Allah Subhanahu ve Teala'nı zorlap, ihlas iman bilen, anın koşkanların ötep peygamberlerinden tılıp bizge yaşarga nasip bulsa idi. Allah Teala bizge bereketli hamdaki şu ibadetli ömürlerimizni bire kursun. Ahiretlerimizde Allah'ın rahmetleri bilen cennetli bulurga nasip eylesin. Muhterem kardeşler, Allah Teala şu aylarımızın zilhicce ayların her başımız içinde mübarek kılıp nindi izgi tileklerimiz, murat maksatlarımız bulsa, şularga erişirge nasip bulsun. Hamda indi gelecek kurban bayramların, gayitlerin şundan da jirine yetkizip, jista ihlas yürek bilen, tanışlık bilen, bakıt bilen karşı alıp zatırga nasipler bulsa idi Allah Teala karşında. Muhterem kardeşler, bugün silaşıp bitesi sözümüz bulur Allah birsa kurban turunda. Kurban çalu turunda. Bilgenibizce muhterem kardeşler, Müslümanlarda kurban çalu degen türünde bir matur adet var. Bir Müslümanlarda gana tugul kurban degen söz o bütün dinde de var. Eğer de qarab qarasak şolay bit приносить в жертву дип әйтгәндә. Hatta satanistlar, şeytanga tapınучылар da bunu kılalar. Şolay bit. Alар нәрсәне эшлиләр? Алар шулай ук хайваннардан башлыйлар. Кичкенә хайваннардан. Һәм инде аннан соң кеше белән курбан чалуга кадәр барып җитәләр. Сатанистлар, шайтанга табынучылар. Мондый очраклар бар, мөхтәрәм кардәшләр. Шайтанның үзенең гыйбадәт йорты бар. Бүгенге көндә храм сатаны дип атала. Церковь сатаны. Бар шундый бер организация Америкада. Шуңа күрә шайтанга табынучылар, алар рәсми рәвештә дин булып теркәлгәннәр. Андый кешеләр бар. Буны күз алдына китерергә авыр, шулай бит. Бу нормаль кешенең башына сыя торган әйбер түгел. Әмма бу бар. Һәм менә шушы шайтанның ризалыгы өчен дип курбан китерәләр. Курбан бар, мөхтәрәм кардәшләр. Ул гына түгел, әгәр дә син берәр нинди оешмага керәсең икән, бу инде теге тайны общество дип әйтәләр, шулай бит. Анда синнән ниндидер бер эшләүне үтәүне сорыйлар. Элек группировкага кергәндә дә бар иде. Задание бирәләр иде, шулай бит. Сезгә бирделәрме задание? Үзенә күрә бер задание бар иде. Бу әйберне тегендә алып барып бирергә, шулай бит. Анда моны эшләргә, тегене эшләргә. Я булмаса фәлән кешене кыйнарга, син кыйнарга тиеш, шулай бит инде. Ә инде бигрәк теге кырыс булган җирләрдә кеше үтерүгә кадәр бар иде. Син кеше үтергәннән соң гына алар сине инде үзләре яннарына алалар иде. Андыйга кадәр бар иде, шулай бит. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, кешедән ниндидер гамәл таләп ителә. Аның тугрылыгын билгеләр өчен. Бу әйтик диндә генә түгел, һәрбер җирдә шулай. Группировкада да шулай. Әйткәнебезчә, һәрбер җирдә шулай. Ниндидер гамәл кылганнан соң, син үзеңнең тугрылыгыңны күрсәткәннән соң, син инде сиңа ышаналар. Син үзеңнең ихласлыгыңны күрсәтәсең. Мөхтәрәм кардәшләр, безнең ислам динендә дә әлбәттә андый гамәл бар. Аллаһ Тәгалә каршында үзеңнең буйсынганыңны һәм тугрылыгыңны күрсәтү гамәле. Бу безнең курбан чалу. Без мәсәлән христиан динендә яки яһуд динендә белмибез андый гыйбадәтне. Менә шулай бәйрәм итеп, зур итеп, алар хайван чалган бәйрәмне белмибез. Ләкин мөселманнарда бар. Бу курбан чалу ул күпмедер сораулар да тудырадыр вакытында, заманында. Чөнки шәһәр җирендә мөселманнар күбәйгәч, шәһәр җирендә мәчетләргә килә башлагач, шулай бит инде мәчетләр тула башлагачтан, курбан бәйрәмендә курбан чалып үткәрә башладылар шәһәр җирендә. Беләсез, шулай 90-нчы, 2000-нчы елларда һәм сарыкны монда шәһәр ортасында чалалар рәхәтләнеп. Мондый бернинди тәртип кагыйдә юк иде. Сарыкны китерәләр, машина белән куялар, шунда гына шалтыр-пылтыр. Шулай бит урамда гына чалалар иде. Менә күз алдына китерегез Мәрҗани мәчете, шулай бит үзәктә. Шунда ишек алларында гына түгел, анда иләрнең ишек алдында, урамда менә подъезд төбендә агачка бәйләп, шулай бит курбандар чалалар иде. Безгә хәзер гаҗәп кебек, ләкин ул бар иде һәм аны кылганда ул безгә ничектер теге гаҗәп түгел иде, безнең өчен дип әйтегез.
Шуңа күрә дә әкрен-әкрен генә бу эшкә тәртип керттеләр. Тәртип керттеләр һәм дә инде хәзер махсус урыннарда чалына. Әлхәмдүлилләህ, Аллаһка шөкер, чөнки ихтыяҗ булгачтан аның тәртибе дә керә. Нәрсә әйтәсем килә? Корбан чалу дигән нәрсә күренә башлады. Кешеләр күзенә. Әйтик, дин тотмаган кешеләрнең күзенә күренә башлады. Элек тә чалалар иде, элек авылларда, каядыр анда, сарайда, анда кеше күрми иде. Монда күренә башлады. Һәм әлбәттә инде кешеләрнең сораулары туа. Вот мөселманнар ерткычлар, хайван үтерәләр, кан агызалар, анда пычак тотып йөриләр, шулай бит инде аларга шул кан гына булсын, үтерү генә булсын дип анда һәм башкасы. Шуңа күрә дә кайберләрдә бу ниндидер аңлашылмаучылык китереп чыгара. Ләкин, мөхтәрәм кардәшләр, син моны аңласаң да, аңламасаң да, кабул итсәң итмәсәң дә, бу динебезнең бер нигезе. Моны без үзгәртә алмыйбыз. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, корбан көнендә иң яхшы эшләнә торган гамәл ди кан агызу ди. Корбанныкы турында сүз бара инде. Үзеңнеке турында түгел шулай. Корбанның канын агызу, корбан канын чыгару, ягъни корбан чалу ди. Димәк, син моны беренче әйтә алмыйсың. 2000 елдан соң да шулай бит, әгәр дөнья бетмәсә, анда да корбан чалырга туры киләчәк. Анда бер нинди виртуальный корбаннар булмаячак. Шулай бит инде ниндидер анда акча күчереп, анда кемгәдер садакасын гына биреп, аны эшләп булмаячак. Бары тик корбан чалып белән гына бу гамәлне үтәп була. Ягъни ниндидер хайванның канын агызып кына бу гамәлне үтәп булачак. Менә шундый бер динебезнең ул нигезе, мөхтәрәм кардәшләр. Кайбер кешеләр хәзер инде егетләр бераз безнең йомшаграк шулай бит инде каннан куркалар. Аларга бәлки ошамаска мөмкин бу гамәл, шулай бит. Ләкин моны эшләргә туры киләчәк. Әгәр дә инде син балигъ мөселман мөмкинчелегең булган бер кеше икәнсең. Мөхтәрәм кардәшләр, каян килгән бу гадәтләр? Бу гадәт әлбәттә инде безнең килә Ибраһим алейхиссәламнан. Күптән, ничә мең еллар инде шулай бит бу гадәткә. Бу корбан чалу бәйле хаҗ гамәлләре белән, белгәнегезчә шулай бит. Хаҗ гамәлләре билгеле бер 2-3 көндә үтәлә һәм үтәлеп беткәннән соң корбан чалына. Хаҗ гамәлләре үтәлеп беткәч, шулай бит инде корбан чалына. Чәчләр алынып шулай бит. Бу очракта дөрестәге корбан чалынып, чәчләр алына. Бу очракта кеше үзенең Аллаһы Тәгалә каршында буйсынганын һәм дә менә шушы изге гамәлләрне үтәгәнен күрсәтә. Инде кытси хадистә әйтелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Унзуру иля хаула. Аллаһ Тәгалә әйтә моны. Карагыз буларга ди. Ягъни кемнәргә? Хаҗга килгән кешеләргә. Жауни шу'фан губран. Булар чәчләре тузгыган, тузанга баткан килеш миңа килгәннәр ди. Ярҗуна рахмати. Минем рәхмәтемне өмет итәләр. Я хафуна газаби. Минем газабымдан куркалар. Ушхидукум я малаикати анни кад гафарту лахум. Фәрештәләргә әйтәләр. Шахид булыгыз, фәрештәләр ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Сез свидетель ди, шахид булыгыз ди, мин аларны гафу итәм ди. Ягъни, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу хаҗ гамәле Аллаһы Тәгалә каршында килеп буйсынуны һәм дә инде Аллаһы Тәгаләгә ышануны, аның рәхмәтен өмет итүне, газабыннан куркуны күрсәтеп тора. Бу кешеләр Ирактан килгәннәр, чәчләре тузанга батып беткән. Анда хаҗга барган кеше белә шулай бит. Анда теге бик комфортлы шартларында түгел. Идеге белән чагыштырганда, элекеге белән чагыштырганда хәзер рәхәт. Кондиционерлар, сулар, шулай бит хәзер рәхәт. Автобуслар йөри янда. Ләкин идеге белән хәзер чагыштырганда әлбәттә алай ук рәхәт түгел. Эсселек, йөрергә кирәк, анда авыллыклар бар үзенең. Шуңа күрә дә менә шушы хәлдә бу кешеләр килеп басканнар Аллаһы Тәгалә каршына. Алар бөтен дөньясын калдырганнар шунда барыр өчен. Чүлгә барыр өчен. Анда карарлык җир юк. Матурлык юк. Хаҗда шулай. Барган кеше белә. Ташкына анда. Анда кым да юк. Без белгән теге без бит инде Сахара күз алдына килә. Матур барханнар, анда кым да юк. Анда ташкына. Эсселек, анда кислород да әзрәк мондагы караганда. Чама белән 20%-ка диләр инде, чама белән. Анда кислород да әзрәк. Суларга да кешегә кыенрак анда. Шуңа күрә кешеләр монда киләләр, зур акчалар түләп,
Нәрсәгә? Бары бер сәбәп белән генә. Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын алырга. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Шаһид булыгыз ди фәрештәләргә, мин аларны гафу итәм" ди. Менә шушы эшләрне эшләп бетергәннән соң Аллаһы Тәгаләгә үзләренең буйсынганын күрсәтеп, рәхмәт йөзеннән кешеләр чалалар корбан. Кем хаҗга бара алмый, шул корбанны монда чала. Ләкин нәрсәгә шулай эшли ул? Алар белән бергә буласы килеп. Тегендә хаҗда, Мәккәдә шулай бит, алар белән бергә буласы килеп. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук корбан чалуның тарихыннан күрәбез ки, Ибраһим галәйһиссәламгә Аллаһы Тәгалә үз баласын чаларга куша. Төшенә керә ул аның. Үз баласы, яраткан баласы шулай бит, Исмәгыйльне чаларга куша. Ибраһим галәйһиссәлам башта ышанмый, карыша. Корбаннар китерә, дияләр китерә, чала шулай бит инде. Ләкин бу теш туктамый, һаман керә дә керә аңа. Һәм ахыр чиктә инде ул аңлый, димәк шушы үз баласын корбан итеп китерергә тиеш Аллаһы Тәгаләгә. Аллаһы Тәгалә аларны сыный. Сыный аны гына түгел, Ибраһим галәйһиссәламны гына түгел, сыный Исмәгыйль галәйһиссәламны да. Икесен дә сыный. Хәтта мин әйтер идем, өчесен дә сыный. Чөнки Исмәгыйль галәйһиссәламның әнисе дә сынала. Ул бит инде әтисе белән җибәрергә тиеш шушы баланы. Нәрсәгә җибәрә? Суйырга. Чөнки шайтан килеп әйтә: "Хаҗар анабызга синең балаңны әтисе алып китте суйырга" ди. Хаҗар анабыз нәрсә ди? Әгәр Аллаһ Тәгалә кушкан булса, мин риза ди. Ул әйтми: "О, психопат, теге акылдан киткән, шашкан шулай бит инде" дип, срочно чакыртырга кирәк, органы опеки, полиция тегеләй булай дип, шулай бит. Ул әйтми бит алай дип. Аллаһ Тәгалә кушкан ди. Димәк, моны кабул итәргә кирәк. Менә шулай итеп сыналалар. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фаламма аслама ва таллаху лил-җабин." Алар ди буйсынганнан соң ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, малайын чиргә салганнан соң ди, Ибраһим галәйһиссәлам ди, без нишләдек ди? Бу сынауларны үткәннән соң аларга шушы корбаны өчен ди сарык бирдек. Бу корбанны сарык белән алыштырдык ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Шуңа күрә безнең чалган корбаныбыз ул инде безнең китергән корбаннарыбызның бер символы булып тора. Аллаһ Тәгалә белгәнегезчә бу хәлләрне шулай бит инде укып беләсез, күбегез ишетә, ел сайын кабатларга тырышабыз без аны. Исмәгыйль галәйһиссәламны теге булай ахырга кадәр сыналалар алар. Баласын бәйләп, шулай бит ишә салып, пычак белән муйныннан ышкый башлаганчы сынала. Аллаһ Тәгалә туктатмый шул вакытка кадәр. Безне бит инде без көтәбез, Аллаһ Тәгаләгә туктатыр, шулай бит инде менә малай яна килеп әйткәч, я булмаса анда чалыр урынга барып җиткәч дип анда, яки инде салгачтан дип юк. Пычак белән муйныннан ышкый башлаганчы Аллаһ Тәгалә сыный. Ахырга кадәр бу эшен башкара Ибраһим галәйһиссәлам. Әмма әлбәттә инде Аллаһ Тәгалә кеше үтерүне теләми, бигрәк тә үз баласын, андай бер юк бездә, һәм Аллаһ Тәгалә аларга корбан биреп шушыны алыштыра. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, без инде корбаннарыбызны чалабыз, Аллаһ Тәгаләгә буйсынганыбызны күрсәтеп. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Корбан көнендә, гаит көнендә эшләнә торган иң яхшы эш ди, ул да булса корбан чалу, хан агызу" ди. Һәм шушы хайван кыямәт көнендә үзенең мөгезләре белән, тояклары белән, җыннары белән килер ди. Шушы хайван килер. Синең нәрсәгә? Һәм инде шушы каннары аның Аллаһ Тәгалә каршында зур булыр, биек булыр ди. Һәм шушы каннары бәрабәрләренә синең гөнаһларың кичерелер ди. Шулай итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Корбан чалу, корбан ул инде үз чиратында безгә җәннәткә керергә ярдәм итә." Элек шулай дип сөйлиләр иде, Сират күпереннән чыкканда чалган корбаныңа атланып чыгасың ди. Аның шундый үзенә күрә ни дә бар иде. Сират күпере бит инде ул чәчтән нәзик, кылычтан үткен. Шундый ул, теге нәзик кенә шулай, ул теге күпер түгел, зур. Рәхәтләнеп җырлап чыга торган гармун тотып. Ул инде нәзик кенә. Аннан бөтен кеше үтә алмый. Инде сарык өстенә атланып үтәргә җиңелрәк дип элек шулай дип сөйлиләр. Әлбәттә ул турыдан-туры алай түгел, ләкин бу сарык сиңа ярдәм итә җәннәткә керергә. Шушы үзенең китергән корбанга китергән каны белән, җыннары белән, тояклары белән. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, без инде
уже корбаннарыбызны чаларга тырышабыз Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәбезне алыр өчен. Иншаллаһ, Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, Алла бирса, шушы Аллаһ Тәгаләгә якынайып, үзебезнең мөселман икәнлегебезне күрсәтеп, корбаннарыбызны чалырга. Инде иншаллаһ рус телендә дә сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, всех вас сердечно поздравляю с этим месяцем Зуль-Хиджа, месяцем хаджа, и поздравляю с приближающимся днем жертвоприношения. Праздник жертвоприношения Гайдуль-Адха, или по-нашему Курбан Байрам. В этом году, иншаллах, будет это во вторник, 20 июля, то есть остается у нас очень мало времени, да, не так много времени, алхамдулилля. И в этот день, иншаллах, мы соберемся в мечети на утренний намаз. Утренний намаз где-то будет читаться 2:30. Кто хочет поспать, может прийти попозже, к 3:30. Могут прийти. На час, я думаю, здесь большой роли не играет. Но кто хочет, может так сделать. Кто хочет, может прийти в 6 и в 7. Но мечеть будет закрыта. Да. Но зато вы придете. Да. Поэтому надо учитывать, что намаз будет читаться утром, рано утром. Потому что могут быть и те, которые перепутают, например, как с Ураза Байрам, да, попозже читали. Могут подумать, что где-то в 5, в 6 там попозже. Нет. Курбан, Гаид, утренний намаз читается очень рано. Для чего? Чтобы потом мы отправились по местам жертвоприношения. Чтобы мы за целый день успели заколоть жертвенное животное и принести в жертву. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что самое лучшее дело в этот день, день жертвоприношения, это принести в жертву животное. То есть пролить кровь жертвенного животного. Можно принести в жертву какие животные? Ну, начиная от козы или козла, заканчивая верблюдом. А Ибн Аббас, есть такое мнение, это мнение не по, так скажем, масхабу, но есть отдельно такое мнение, что у кого нет возможности зарезать большое животное, могут принести в жертву и маленькое. Петуха, курицу, индюка там, или еще что-то. Вот, то есть из халяль животных имеется в виду. Такие люди были, дорогие друзья, в нашей местности, пользовались этой возможностью, и в некоторых краях я слышал, что люди резали и куриц, петухов. Но, еще раз говорю, это не по масхабу. По масхабу самое маленькое животное – это козел, так скажем, да, коза. Дальше уже идет бараны, корова и верблюд. Вот этих животных можно принести в жертву. Дорогие друзья, вы все понимаете, что жертва символизирует преданность. Когда человек любит и предан, он всегда чем-то жертвует. То есть люди, например, защищали свою родину. Чем они жертвовали? Жизнью жертвовали. Правильно, они жизнь свою отдавали ради родины. До последней капли крови там сражались и так далее. Соответственно, верующий человек, если он говорит, что любит Аллаха, что он подчиняется Аллаху, слушается Аллаха, он должен показать свою подчиненность. Он должен показать свою любовь на делах. И это, то есть, ты приносишь жертву, доказывая, что ты предан, что ты любишь Аллаха. Это всегда так. Любишь детей, жертвуешь, правильно? Чем ты жертвуешь? Жертвуешь всем. Вот из деревни приезжают ребята в город, красиво одетые. Да, все красиво одетые, красивые ботинки, по моде, там все нормально. В кармане у них есть деньги. Родители из деревни им отправляют последние. Они себе не покупают ничего. Не покупают одежды. Ну, по крайней мере, в наше время так было. Последние деньги отправляют с ребенком, чтобы он учился. У них ничего не остается. Натуральное там у них хозяйство. Еда только остается. Так отправляют на учебу. Почему? Отец же может сказать, я что, дурак, что ли, да? Горбачусь тут на этого сопляка. Зачем его куда-то отправлять, учиться, что-то делать? Правильно? Вырастет, сам всего добьется. Можно и так сказать.
И жить нормально, хорошо, припеваючи. Были и такие люди, которые на детей не тратили, на свои какие-то развлечения тратили. Есть и такие люди. Но, когда любишь, делаешь так. Всегда делаешь так. Иногда смотришь, ребят, да, ходят там с каким-то китайским телефоном, а у девушки iPhone, у его девушки. Это что значит? Он, значит, пожертвовал свои последние деньги, купил девушке своей iPhone, правильно? А то же там зачморят ее подружки. У всех классные селфи там, да, там салата, там еды какой-то, да, а у нее плохие будут из ванной комнаты, плохие фотографии будут. Поэтому надо, естественно, купить хороший iPhone своей девушке. А ты можешь ходить и с таким, плюшевым, так скажем. Это всегда так. Бывает, ты смотришь на мужей, да, на 14-й какой-нибудь ездит, жена там на иномарке. Ну, понятно, да, что ты пожертвовал. И это показатель того, что ты любишь. Жертва. Ты жертвуешь собой, так скажем. Это так всегда, везде. Но почему-то сейчас современные люди думают, что в религии не должно быть такого. Что ты ради Аллаха ничем не должен жертвовать. Что религия должна быть по кайфу. Хочешь – жертвуешь. Не хочешь – не жертвуешь. Правильно? Хочешь намаз читать – читай. А не хочешь – не надо. Если религия там тебя чему-то заставляет, значит, это не религия. Так придумали. Сейчас новое такое. Главное, чтобы тебе хорошо было. Люди так уже переиначили. Нет. Есть религии и такие вещи, которые ты делать не хочешь, но надо. Если ты хочешь показать, что ты веришь. И люди иногда и так делают. Смотрят там в Коран или Священное Писание. Они говорят, вот это мне не нравится. То, что им не нравится, что они говорят, это значит люди придумали, а не Бог. Все просто и ничего делать не надо. На самом деле, конечно же, не так. Поэтому в религии иногда мы делаем то, что нам не нравится. Скажите, пожалуйста, Ибрахим, алейхиссалям, хотел зарезать своего сына Исмаиля, алейхиссалям? Когда Аллах Тааля попросил его, да, принести в жертву своего сына, он что сказал? О, Аллах, я этого давно ждал, этот дармоед надоел мне уже. Он так сказал? Он переживал, он печалился, он не хотел этого делать, он начал приносить в жертву других животных, верблюдов, сотнями, чтобы Аллах Тааля забрал свой приказ обратно. Но этого не случилось. Думаете, он с легким сердцем, да, с хорошим настроением начал резать горло своего сына? Конечно же нет. Сердце разрывалось у него. Он не хотел этого делать, но подчинился. А раз Аллах Тааля попросил, подчинился. И Аллах Тааля увидел эту жертву. Конечно же, спас и сына, конечно же, Ибрахим, алейхиссалям, этого не сделал, но, альхамдулилля, он прошел это испытание. И сейчас, на сегодняшний день, Аллах Тааля от нас не просит больших жертв. Не надо детей своих резать. Если нам скажут, может быть, мы вот их сказали бы, да? Наконец-то. Избавлюсь, да? Аллаху а'алям, сейчас психов полно же всяких. Но Аллах Тааля не просит. Он не говорит нам, выходите, пожалуйста, сожгите свою машину во дворе. Я хочу увидеть, что вы сможете это сделать. Даже такого приказа нет. Аллах Тааля нам даже не говорит, оставьте свое место, где вы живете, и переезжайте куда-нибудь. В Швейцарию. Да? Такого приказа нет. Мы сами туда едем. За большим рублем. За большим долларом. А не потому, что нам велел Аллах Тааля. Нет таких испытаний. Альхамдулилля. Сегодня у людей маленькие испытания. Читать намазы. Аллах Тааля от нас просит немного. Причем дома читайте, в мечетях читайте, пожалуйста. Есть места. Не надо для этого идти куда-то очень далеко. Отдавать закат 1/40 часть. Не 1/10, не половину, не все. 1/40, если есть у тебя не сам. Или сделать хадж раз в жизни. И в наше время, когда это сделать уже проще некуда. Проще я не знаю, когда было. Никогда, наверное, проще не было, как сейчас. Садишься в самолет здесь, через 5 часов ты там. Где это все на верблюдах? Тык-тык-тык-тык, да? Где это все? Нет этого. Альхамдулилля, месяцами туда идти не надо.
А просто ты садишься здесь через 5 часов изнурительного полета, где ты смотришь кино, фильмы, да, и кушаешь в полете. Ты оказываешься уже там, в священном городе. Поэтому, дорогие друзья, естественно, вот такие вот маленькие испытания Аллах Тааля хочет от нас. Маленькие. И почему? Разве нам это тяжело? Нет, не тяжело. Человек сам себе создает большие испытания. Вот, например, он поставил цель покорить Эверест. Кто у него просил это? У него кто просил? Там тратится сотни тысяч долларов денег. Надо нанимать грузчиков. Туда надо пойти несколько месяцев жить на определенной высоте, чтобы привыкнуть к высокогорью. Кто у него это просит? Никто не просит, правильно? Но он сам себя заставляет. Жертву приносит. Эверест вот самый там лезут туда. Раньше туда никто не лез. Никому не надо было это. Люди понимали, они ерундой не занимались. Раньше люди. Они работали, детей растили, правильно. А сейчас это все уже техника есть, и они полезли на гору, где до этого никто не был. Это же небольшие испытания. Небольшие, но человек это сам себе создает. Куда-то на Алтай едет, там в горы, да, спускается там с каких-то бешеных там рек, тонет там, пропадает. Их ищут всей страной. Эти жертвы, которые он сам приносит, его никто не просит об этом. Ни жена, ни дети, никто. Поэтому, дорогие друзья, за эти жертвы ничего не будет. Никакого саваба. Будет лишь тщеславие. Ты сказал, я покорил такую-то реку. Будет тщеславие. Но когда ты принес в жертву то, что просит Всевышний, даже порой сам этого не хотя, не желая, за это будет награда. Какая будет награда? Пророк, саллаллаху сказал, у пророка, саллаллаху спросили, что такое удхия, что такое жертва, жертвоприношение. И пророк, саллаллаху сказал, это сунна вашего отца Ибрахима. То есть мы совершаем сунну отца нашего Ибрахима, алейхиссалям. Это и наш отец. Несмотря на то, что мы не арабы, наш отец Ибрахим. Мы называемся Миллят Ибрахим. Мы его дети считаемся. Не по крови, да, но считаемся, по религии к нему относимся. Единобожцы. Также сахабы спросили, рады Аллаху анху, какую награду мы получим за это деяние? Пророк, саллаллаху сказал, вы получите награду за каждый волос жертвенного животного. Вы получите награду за каждый волос жертвенного животного. Сколько волос есть на шерсти, есть на теле барана? Никто не знает. Правильно? Поэтому пророк, саллаллаху сказал не в количестве, а в том, что много. Что это будет много. Не надо считать. Я знаю, сейчас вы зарежете барана, придете домой с этой шерстью, разложите, да, в зале и начнете считать, сколько волос, сколько савабов вы получили. Считать не надо. Говорит о том, что очень много будет этого саваба. И, естественно, сахабы спросили, и какова награда животному с его шерстью? Продолжали они. Пророк саллаллаху сказал, награда за каждый волосок по отдельности. То есть речь идет не о целой шкуре, а о каждом волоске речь идет. Как в Коране, да? Пророк саллаллаху сказал, что за каждую букву из Корана будет саваб. За какую букву? Алиф, ля, мим – это каждая отдельная буква, он сказал. То же самое и здесь. За то, что ты зарежешь одного барана, тебе будет саваб за каждый волос, а не за общую шерсть, так скажем. Это значит, когда ты режешь барана, тебе будет много саваба, не один саваб. Тебе будет много саваба. Что это означает? Таким образом, дорогие друзья, Аллах Тааля прощает нам наши грехи. Еще до того, как капля крови упадет с животного, уже наши грехи будут прощены. Уже Аллах Тааля прощает нам грехи. Это, дорогие друзья, небольшая плата. Небольшая плата. В этом году бараны будут стоить дороже, чем в прошлом году. 10 тысяч, может быть. Может быть, 15 тысяч. Аллаху а'алям. Где как, да? Но я думаю, что меньше, чем за 10 тысяч тяжело, наверное, будет найти в городе. Места, наверное, есть, не спрашивайте. Я не знаю, сейчас скажете, да? Ты знаешь точно за 5 тысяч, где можно найти 50-килограммового барана, да? За 5 тысяч нет таких баранов.
Но это небольшая плата. Небольшая плата за то, что у тебя прощаются грехи, и за то, что Аллах Тааля будет тобой доволен. Но это только для тех, у кого есть нисаб – 36 тысяч рублей. То есть, если у кого-то есть 36 тысяч денег, которые лежат у него дома или в кармане, Аллаху а'алям, да, то есть ему нужно будет зарезать барана обязательно. Это ваджиб. И это надо делать каждый год. Потому что в деревнях там бытует мнение, что достаточно раз в жизни. Поэтому барана режут с каждого члена семьи, там отдельно каждый год, да, вот с папа, мама, там дети. За всех зарезали, потом сказали, за всех зарезали, ну что дальше? Уже делать не надо дальше, да? Есть такое, бытует мнение. У кого есть возможность, это делается каждый год, дорогие друзья. Если у кого-то кто-то думает, вот я, например, там, да, у меня 36 тысяч, там, за 10 тысяч барану купил, там, может быть, даже больше. Мясо раздал. Дальше же опять надо мясо покупать. Раздавать мясо не обязательно. Желательно, но не обязательно. Для тех, у кого, например, тяжело, там, раздав мясо, еще покупать надо мясо, денег уже немного, сейчас мясо тоже дорого, то он может всего барана себе оставить. Проблем нет. Ведь Аллах Та'аля в Коране говорит, мне не нужны, говорит, мне не нужны ни рога, ни шерсть, ни мясо от вашего животного. Аллаха это не достигает. Мне, говорит, не надо. Мне лишь нужно подчинение, говорит Аллах Та'аля. Послушание. Вы послушались, сделали мясо, шерсть, что с собой уносите? Аллах Та'аля говорит, мне не надо. Казалось бы, когда ты что-то получаешь, надо что-то отдавать. Отдаешь деньги, получаешь товар. Аллах Та'аля тебя прощает, дарует тебе рай, милость, значит, надо взамен что-то отдать. Значит, этого барана как минимум кусочек надо же Аллаху отправить. Как делают в язычестве. Там жертвенных животных топят, сжигают, оставляют просто так. Например, у марийцев. Выходят в поле, оставляют там жертвенных животных, молоко там оставляют, что-то там, продукты какие-то, куриц, петухов там и так далее. Там оставляют в поле. У нас такого нет. Ты все с собой забираешь, кушаешь. Шерсть даже ты можешь сделать что-то для себя. Продать нельзя. Если продал, надо деньги в садака отдать. Но ты можешь что-то для себя, пожалуйста, шерсть эту употребить. Проблем нет. Шкуру, пожалуйста. Вот поэтому это и есть ислам. Когда Аллах Та'аля тебе дает, а взамен Он ничего не забирает. Он просит, но не забирает. Что Он просит? Просит подчиниться, послушаться. Но не забирает у тебя. Потому что то, что Он просит, у тебя остается. То, что Он просит, остается у тебя. Это все равно, что, например, к тебе приходят и говорят, так, у тебя есть деньги? Да, есть. Сколько? Ну вот 1 миллион у меня лежит. Возьми этот 1 миллион, ты берешь. Что ты ожидаешь сейчас? Что этот 1 миллион у тебя попросят или заберут, правильно? Но там для женщин нет места у нас. Для женщин места нет у нас. Попозже есть, только прочитайте. Например, Аллах Та'аля нам говорит, да, возьмите этот 1 миллион. Ну, наша реакция, значит, сейчас попросит у нас. А он говорит, возьмите, спрячьте получше. Это ваше. Вот так у нас ислам. Вот так наша религия. Он просит, но не забирает. Он просто хочет посмотреть, способны ли мы на это. Подчинимся ли мы, послушаемся ли мы. Вот это суть, дорогие друзья. Поэтому ни курбан, ни какие-то другие поклонения, они нас не унижают. Они нас не грабят, без ничего не оставляют. Поэтому, дорогие друзья, не надо по этому поводу переживать. Что касается барана. Бараны жалко. Красивый, да? Жалко их, конечно. Но это опять-таки их судьба. Если у барана спросить, как ты хочешь умереть? От старости? Или все-таки ты хочешь вот так вот под ножом мусульманина со словами «Бисмилля»? Он что скажет баран? Я подчиняюсь Аллаху. Баран скажет так. Человек может это не говорить. Но баран скажет, я подчиняюсь Аллаху. Если велено меня вот так вот принести в жертву, я буду рад. Баран вот так вот скажет. Конечно, сейчас меня осудят эти все веганы, да?
Они скажут: какой ты что там с баранами разговариваешь? Иногда разговариваю с баранами. Да. Очень часто. И с лосями, и с кабанами тоже. Тоже разговариваю, бывает. А сколько собак, вы даже не представляете в женском роде. Вы не представляете. Иногда разговариваю, но мы верим Аллаху в этом случае. Мы верим Аллаху. Аллах Тааля любит и этого барана, любит и этого человека, любит и муравья, и червя. Он сам это все создавал. И если он говорит нам что-то сделать так, значит, это не во вред ни человеку, ни этому барашку, жертвенному животному. Поэтому здесь драматизировать не надо. Тем более, когда вот татары вернулись к своим истокам и начали делать курбан, количество баранов увеличилось. В Татарстане, вообще во всей России. Они у нас исчезали уже практически. Если вы помните, 90-е годы уже перестали люди держать баранов. Потому что толку от них не было. Жрут много, мяса мало, да, рожают мало. Лучше свиней держали. Знаете, татары тоже свиней держали. Очень много, даже до сих пор держат. На свиньи перешли. Альхамдулилля, курбан, он спас этих баранов, их количество сейчас увеличивается. Поэтому, дорогие друзья, в этом ничего плохого нет. И с точки зрения даже веганов, так скажем. Иншаллах, еще раз напоминаю, 20 июля будет у нас Курбан Байрам. Во вторник это будет. С утра сначала здесь читаем утренний намаз, потом читаем гаид намаз, праздничный намаз. Где-то в 4 часа сам намаз читается. Ну, естественно, надо пораньше прийти. А потом уже где-то 4:30 у нас все это заканчивается, и мы расходимся по местам, где мы будем резать животных. Кто-то, например, просто по телефону заказывает. Есть такие сейчас услуга, это все халяль, все разрешено. Можете сами участвовать, можете кому-то поручить. Самое главное, чтобы кто-то это резал, барана, он чтобы был мусульманином и сказал бисмилляхи Аллаху Акбар. Если там будет не мусульманин, или эти слова он сам не говорит, иногда думают, что хазрят рядом читает, достаточно его слов. А тот, кто режет, ему не надо говорить бисмилляхи Аллаху Акбар. Например, есть резчики, которые приезжают из деревень там откуда-то, и они просто режут. Хазрат читает. Думают, хазрат читает, он режет это, как у симбиоз хороший. Нет. Если резчик сам не говорит бисмилляхи Аллаху Акбар, то все, баран харам. Поэтому он сам должен тоже говорить. То, что хазрат читает, этого недостаточно. А если он забыл сказать, тогда халяль. А если он специально не сказал, или ему не объяснили всего этого, надо объяснить. Возможно, вы будете рядом стоять, то есть и будете знать уже в таком правиле, иншаллах. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السامع الدعاء